как держать пост, как к нему правильно подготовиться. Татып буламы? Biz bugun штабта жиылдык. Bizning bugun birinchi намаз, подготовка к Рамадану, к священному месяцу Рамадан. Что такое, как к нему подготовиться, как правильно держать пост. И очень много вопросов поступает. И для этого мы каждый год проводим такие встречи ознакомительные. И мы зовем знающих людей, людей, которые очень хорошо могут ответить вам на эти вопросы, которые вы задаете нам. И сегодня у нас в гостях Ильнур Хазрят, как раз на тему Рамадана, священного месяца, и как держать пост, как к нему правильно подготовиться, нам ответит на все эти вопросы Ильнур. Давайте тогда поприветствуем его. Салямлибез, Ильнур Хазрат хам, сизге сөз беребез. Рахмат, Юзур. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hörmətli qardaşlar, xeyirli kiş, hər birimizə də Allah Rabbimiz hidayət versin, həm də şuşu bugünkü yığılışlarımız maqsadlarımıza erişini nasip eylesin. Шығышымны нинди тілде сөйлеймін? Татар тіліндеме, орыс тіліндеме? Татар тіліне бітіне біз аңлайбыз бит инде? Аңлайбыз. Яхшы алай булса, менә беренче яктан рәхмәт әйтәсем килә чакырганыгыз өчен, икенче яктан килгән кешеләргә шушылай рәхмәтләремне белдерәсем килә. Чөнки адәм баласы ул һәр вакытта эзләп йөри, нәрсәнедер эзли, ниндидер гыйлем эзли, ниндидер үзенә яңа әйбер ишетермен, яңа әйбер аңлармын. Шуны аңларга кирәк. Менә безгә Аллаһтан бирелгән акылны без яхшы сыйфатлар белән, яхшы белем белән, яхшы һөнәр белән тутырабызмы? Яхшы гыйлем белән, зиһен белән тутырмасак, анда барыбер нәрсәләр булса барып толау. Менә бездәге булган акыл шушындый Аллаһ Тәгаләнең яратылган шушындый бер сыйфатта аны нәрсә белән дә булса тутырырга кирәк. Чөнки төрле кеше бар, төрле фикере бар. Кемдер мәсәлән уйлый, мин начар эшләгәнем юк, кешегә зыян китергәнем юк, анда кеше малына кергәнем юк, мин инде әле ул дәрәҗәгә җитмәдем, намаз укырга, ураза тотарга, әле яшем дә яшь, тормышым да әле, планнарым да бик озын дип шундый уйлаучы кешеләр дә бар. Теге Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сөйләгән иде бит, 83 ел гомерен Аллаһның юлына сарыф иткән кеше. Сахабалар әйттеләр: "Я Расулаллах, без 83 ел буе үзебезнең тәннәребезне, гомерләребезне Аллаһның юлына теге туздыра алмасбыз." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бер төн ди 83 елга караганда да хәерлерәк ди." Бу ел сайын килә. Ел сайын шушы килә. Рамазан айы. Аллаһ Тәгалә кадерләде. Рамазан айында ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бөтен җәннәт капкалары ачык ди. Бөтен җәһәннәм капкалары ябык ди. Шайтаннар шылбыр белән багауланганнар ди. Менә шушы Рамазан айы килеп җиткәнче җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең дә фәрештәләре җәннәтне бизәкли матурлый икән. Шушы Рамазан айын каршы алыр өчен нәрсә өчен Аллаһ Тәгалә көтеп тора. Менә мәсәлән, мин сезгә мисал китерәм. Сез әлбәттә инде әле монда теге әни, әтиле булучылар әздер, ләкин һәрберебезнең безнең әти, әниләребез бар. Менә мисал китергәндә, әгәр дә әти, әни каршында берәр нинди начарлык эшләсәк, бөтенебездә булган бардыр бит инде, бит. Ул әлбәттә тормыш бит. Нәрсәдер безгә әйттеләр, без тыңламадык, безгә ачуланды әти, әни. Менә без бала буларак нәрсә әти, әни нәрсәне көтә? Biz bala bularak başını askayıp әни гафу ит инде дигәнне көтә. Любой әни гафу итә, любой әти гафу итә. Менә Аллаһ Тәгалә дә көтеп тора.
Biz qachon boshlarimizni iyib, o'z aqllarımızdan fikrlab, anglab, qo'llar ko'tarib, ya Rabbi, albatta angladim. Mana angladim. G'afur et endi, rahim etib gunohlarimni deb, shusha aybirni priznavat etuvimizni kutib tura. Alloh taolaga yengil g'afur etirgan. Lekin bir kimda bizga garantiya bera olmay, kelasi mana bu yil Ramazonni biz qarshi olsak, kelasi Ramazonni qarshi olganimizni bir kimda garantiya qo'ya olmaydi. 20-yil bizga ko'rsatdi buni. Shulay bit. Allolar g'ana tug'il, yoshlarda ketib bordi. Do'stlari, tug'anlar, yaqinlar 30 yoshliklarda, 40 yoshliklarda, 20 yoshliklarda bir kimga garantiya yo'q, kelasi Ramazonni sen qarshi olasizmi, yo'qmi? Mana shunga ko'ra Alloh taolo bizga berdi o'sha Ramazon oyin shist orinsin ishin. Men de sizga qisqa bir ayb ko'rsataman. Mana bu biz aytdik, musulmonning so'zi endi. Mana shunga ko'ra, mana shu bizning mana shu la ilaha illalloh bo'lsa, bizga jannatga kiradigan ochqich bo'lsa, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi, miftahul jannati kalimatu la ilaha illalloh dedi. Jannatning ochqichi la ilaha illalloh dedi. Mana qarag'iz, eshikning ochqichi, har birigizning ochqich bor. Kvartira ochib kiramiz. Har birigizningina o'zingizning ochqichi o'zining yizog'ina to'g'ri keladi. Bir kimning butun ochqichini ochib bo'lmaydi. Nega? Chunki ona tishlari bor. Har bir ochqichning o'zining tishi bor. Mana shu tishlarda endi jamoat bu bizning iymon kalimamizning namozlari, o'rozalari, zakatlari, hajlari. Onun ochqich qo'lingda bo'lug'ina tug'il, onun tishlarini to'g'ri keltira kerak ekan hali jannatning qopqasini ochib bergan vaqtda. Mana shu iymon kalimasi bo'lsa, biz aytdik, la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh, Allohga shukr, musulmon bo'ldik. Biz Allohga ishondik, oxiratga ishondik, jannatga ishondik, jahannamga ishondik. Allohga shukr, musulmon bo'ldik. G'imir bo'yi yig'lab, biyib yashaymiz. G'imir bo'yi men musulmon deb qichqiramiz. Lekin namozimiz yo'q, o'rozamiz yo'q, zakat narsa ekan bilmaymiz, haj narsa ekan bilmaymiz. Lekin iymonimiz bor. Allohga shukr. Balki bir vaqtda bo'lsa-da Alloh taolo jannatga kiritir, agarda sen iymon bilan keta olsang, inshaalloh. Mana qarag'iz, iymonimizni qo'ydik bir bag'onaga. Tatib bo'ladimi? Tatib bo'lurmi? Men tatdim. Allohga shukr ayt. Lekin любой побочный ветер ол chiqib ketadi. Senga xo'jang, работодатель ақша бергәч син аңа ничек кенә рәхмәтләр әйтәсең әле, премия бирсә син аңа әле, әллә нәрсәләрдә әйтергә ризасың. Аллаһның ниъмәтләрен көн сайын күреп, шөкренә әйтергә тиеш түгелмез икән без. Гайрил мәгъдуби алейһим вәләддаллин. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام şu saatte şu kanun kelimetlerin öz fazlını ve rahmetine kavlardan kılıp ecir savukların seklip Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna anıl ahli beyt sahaba ruhlarına hulefai raşidin Ebu Bekir, Ömer, Uthman, Ali radıyallahu anhum ruhlarına iştiriklerini şaklandır. Hoşuna kimler ku tarafda akıllı bu taraf kimlerimizin mekler var kimler rabıza kabilen buruşta kimler bizden daha muhtaç hizmete cidibon ebi babalar atanlar ilham kıstıvana şu dünya izinden La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesine öz huzuruna ki tüşemekler ruhlarına iştiriklerini şaklandır. Kabirlerin nurlandır, kabir gazabından sakla, kabir tırmışlarında yenilikleri nasip eyle. Ya Rabbim Allah'ım bizlerge hayırlı Ramazan aylarını karşı alıp, Ramazan aylarını zatı günahlarımızdan arınırga nasip eyle. Ya Rabbim Allah'ım köngüllerimize hidayet nuru salıp, bu dünyada özünün rizalığına albaratıran yollarına kaytılmış ibaralarını nasip eyle. Bu dünyadan ahiret tırmışlarına köşken vakitlarımıza, sana sulaşlarımıza La ilahe illallah Bizur rahmet ve